Тапшыруыбызның алдагы кытлау сәламен без Самара шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең матур туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Караишева Лилия Рамил кызы каршылый. Шушы матур гомер тантанасы белән ихластан аны әнисе Нурия, сеңлесе Райлә, әбисе Иркия, ире Радик, кызлары Элина һәм Камила, абысы Раил гаиләсе белән һәм апасы Әлфия гаиләсе белән кытлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Безнең татлы алмабыз 1994 елның 11 гыйнварында дөньяга аваз салды. Башлап мәктәп, аннары уку йортын тәмамлап, кулына үз теләгән һөнәрен алды. Үз тормышында мәхәббәтен, киявебез Радикны очратып, киявгә чыкты. Бүгенге көндә ике татлы балалары Элина һәм Камиланы үстерәләр. Кызыбыз тырышып балалар бакчасында эшли. Моңа аның олы йөрәге һәм киң күңеле ярдәм итә торгандыр. Балакайыбыз, син безнең бигрәк тә җаныбызны үзгән балабыз. Һаман да әле син сабый сыман, үзеңнең балаларың үсеп җитсә дә. Балакайыбыз, сиңа да без бәхетле булуыңны телибез. Без дә синең бәхетеңә куанып яшик. Теләгебез сиңа хатын-кызның тулы булган бәхете, гомерләрнең башы яңа, алда зур сәяхәте. Кытлап бүген туган көнең белән җыр юлладык сиңа бүләккә. Яшьлек чагың мәңге үтми янсын, изге хисләр сиңа теләккә. Ходай биргән бәхетем син, гомерлеккә дип килдең. Югалтасым килми сине, без икебез бер бөтен. Кулларымда синең куллар, йөрәгемдә исемең, кавыштырды безне язмыш, күзләр генә тимәсен. Кадерле тормыш иптәшем, яраткан әниебез, сине юбилейлы туган көнең белән кытлап, җир йөзендәге иң изге, иң саф теләкләребезне, йөрәктәге иң кадерле, иң гүзәл хисләребезне җиткерәбез. Матур итеп яшисең син җирдә, үрнәк бит син безгә һәр эштә. Озын гомер сиңа теләгәндә әмин диеп торсын фәрештә. Сөйкемле карашың кояшка тиң, бар тормышны нурга күмәсең. Бу дөньяның барлык хикмәтләрен бары тик син генә беләсең. Озын булсын әнкәй гомерең, тыныч булсын һәр чак күңелең. Бәхет чишмәләрең молаксын, зур шатлыклар белән таң атсын. Кадерле Лилия Рамиловна, бар теләкләргә дә кушылып, бүләккә матур җыр юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Күнің белән кытлым, матур үтсен бәйрәмең. Бәхет теләп бүләк итәм, валсу гөлләр бәйләмен, валсу гөлләр бәйләмен. Үтсен елларың, үтсеннәр, назлап сине җилләр исеннәр. Yıllarının aşı sağışı seni urap ütsinler. Ütsin yılların ütsinler, nazlap seni jiller isinler. Yıllarının aşı sağışı seni urap ütsinler, seni urap ütsinler. Şeşkelerden nurlar sipsin, senin güleş yüzleri. Bәхет şatlık vatıp dursun, süyü dolu gözleri, süyü dolu gözleri. Ütsin yılların, ütsinler, nazlap seni jiller isinler. Yıllarının aşı sağışı seni urap
olsun.